Assalamu alaikum Türk kardeşlerimiz. Мен бүгін біраз сүйінішілі күн десе бұла, чүнки ілік мен yılına 100 kişi yazıladır менің каналға. Yılına ярты yılға 50 kişi. Çünkü мен анда гіл татар тілінде бередірім. Татар тілінде yok, татар жырларын бек көп сабантуйларда іссіде түшіріп аларны. Әмі бек халық қызықсынмаған еді. Çünkü ол телевизорда көріп тұра. Сифаты да жоғарырақанда. Қазір міне мен енді біраз қазақ халқымыз үшін қызмет ете башлаған ем. Хамма башқа түрк қардашларымызға Өзбек, мәселен, Азербайжан. Бигерәк тә шул қазақ халқы ярдәм итте. Мен хатта Фейсбукта да ул Рәсәй күләмендә тыйылган социаль шилтәре анда да язган ем. Татар халкымыннан кызганычка каршы хуплау күрмәдем. Күрдем қазақ халкыннан, Өзбек халкыннан, түрлі халыклардан, түрки халыклардан дип аңладым инде. Һәм біраз күңелен аңладым. Менә мен мәсәлән куйган идем. Муса Җәлил қазақ телендә халык карый біраз, әмма хупламый, бик кызыксынмый, карап кына куялар. Қазақ шәхесләр, урысча казахские личности, бүйек шәхесләр, великие личности. Аларны бәлки куярга буладыр бара-бара. Чөнки қазақ халкы бик кызыксына тарихы белән. Без бит СССРда яшәгәндә безне мәхрүм иттеләр тарихтан. Башын бик күтәрмәсеннәр дип. Бигрәк тә түрк халыклары. Ул вакытта бер дә ишетмәдек. Менә төрки халыклар, алар элек дөньяны тетрәтеп торган. Алар шул половцы дигән кыпшаклар, мәсәлән, алар тагын нинди шул тарихны безгә бик өйрәтмәделәр. Без мәктәпкә барсак, анда хатта безгә миңа татар кешесенә күрсәтәләр иде. 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче сыйныф класс дип әйтәләр. Шуларның бер вакытында Куликовская битва, монголы-татары, татары-монголы дип, мәсәлән, алар җиңелгән дип, ансы да ялган булып чыкты. Ул соңыдан хатта безнең илнең президенты, Рәсәй илнең бер вакытта әйтеп салды. Ул Куликовская битва, анда ди ике яктан да татарлар булган, ике яктан да урыслар булган ди. Шулай безгә ялган тарихны биреп тордылар. Шуңа күрә ул вакыт без ул вакыт хакында мәгълүматтан без мәхрүм ителгән булдык. Ул вакытта интернет булмады. Китаплар инде фән китаплары алар, мәсәлән, шул халкыбызларны, безнең халыкларның мәсәлән тарихы яктыртса, анда
бик кішкене тиражлы була иде алар һәммәсе. Мен инде әни мәрхүм әйтә, түнепти. Бер абый инде укымышлы алар, миндә без 5 бала укып чыктык. Югары белем алдык. Соңдан 6-нчысы 8 малайдан. Шунда шул вакытта ул мәсәлән китаплар гел алган, төрле ул физматта укып, төрле китаплар белән кызыксынган. Шуңа түнеп, мин дә мәсәлән университетта анда берничә бина, икесе Ленина проспектында якын бер-берсенә. Шунда мин хатта икенче бинага кирип, гел күзәтеп торадырым. Татар халкы турынан, безнең халыклар турынан китаплар юкмы дип. Кызганычка каршы бик сирәк булды алар. Инде бер вакытта миңа бәйрәм булган, ул бәйрәм гомергә булмый инде. Бәйрәм булды мин чөнки таптым бик зур калын китапка ия булдым, сатып алдым. Дөнья халыклары дигән. Мин инде шатланып аны укый башладым. Бик күп төрле төрки халыклар бар икән. Менә без мәсәлән татарлар бергә инде элек аңлап тордым инде. Безнең төркемдә бик бар халыклар, әмма шул күләмдә бик күп икәнен хатта монда үзбәк кардәшләребез эшләп яталар, ял итәләр хәзер. 3нче көнме интервью алган ималардан. Шуңа күрә мин аптырап, бик кызыксынып укыдым аны, китапны. Брук дигәнме? Брук дигән бәлки шул. Народы мира дип урысча. Аны мине бергә укыган бер. Әйтмим инде, ул казак та түгел. Бүтән безнең тугандаш халык дип атала. Ул миңа гел шулай бүлмәмә кирип йөргән, шул күп нәрсәне вакытында урлады, шуны да урлаган. Аны хатта без Казакстанга практика барганда Тургайский Нов газетында шунда хатта безнең теге редакция эшләгән малайлар тотып алдылар аны. Акчасын хатта урлады. Урлаган берәүнең әле хезмәт хакын алганда мин ди бухгалтерга әйткән идем ди. Нигә менә бу 45 хәреф язып куйган, санны язып куйган кирәкмәгән дип пычранган, миңа кагаз дип акча дигән име, шул менә шуннан таныды. Шул китап, как бездә әйтәләр, Аллаһ акбар дип әйтәләр. Китте. Шуңа күрә мин шунда бик тәэсир итте күңелемә, шундый эс калдырды. Менә мин әйтәм, мин кызыксына башладым. Соңдан инде 90-нчы елны тик әйтәләр шлюз, мәсәлән, су ташый башлый, шуны ачса, шул үзгәртеп кору, урысча перестройка, шул мәгълүматның шлюзларын ачкач инде без шунда сусаган кешеләр һәммәсе белән кызыксына башладык. Шунда менә монда машина куярга урыннар ясыйлар әле. Президент программа буенча, безнең Татарстан җитәкче программа буенча шул инде. Наш двор дигән безнең йорт ягъни. Шунда әйтәсем килә, өлгермәдек хатта. Ул вакытта газетлар, китаплар чыкты, мәгълүмат бик киң күләмдә таралды халыкка. Без күз ачылды. Безнең төрки халыклары тарихы менә шундый булган икән. Хатта минем җиңги, шуның баласы, ул минем абыйма кияүгә чыккан иде. Инде абыйма уй бала булды. Хатта шулда
қызықсынып оқыған орыс тілінде ол китапны брошюра төсле рәвешендә. Ул бит бер яктан мәсәлән кеше тәҗрибәле дөньяда тормышта ул бераз мәгълүмат бар, билим бар, ул кызыксына абу әле тик мәктәптә укыган, тарихны ишеткән, әмма ул шул китапны укыгач, ничек ди миңа күзем бик күп тарихның хакында мәгълүматкә дип күзләрем ачылды ди. Менә шулай безне сусаттырып тордылар мәгълүмат ягыннан. Бик артык булмады ул. Хәзер инде теләсәң кайдан ал, хатта анда фейк дигәндә бар бик күп. Бигрәк тә шул теге. Берсе дә үзен уйламый, менә минем хакым бармы? Фәлән турында сөйләргә тарихны дип ничек күңеленә ята, шундый фикерне белән уртаклаша башлый. Элек ул мәсәлән кандидат наук дип алар инде аңлап була инде, мәсәлән ул без инде университетта хатта научный коммунизм дигән тагы диалектический материализм, исторический материализм, история партия, анда бит ялган күп булды. Әмма шунда карамастан бераз бит аларның билимләре булды, укытучыларның. Инде 100%-тан тормады инде ялган. Әле төп мәгълүматны инде алар ялган рәвештә бит халыкка тапшыраларга аларның инде кулдан килмәде. Акны кара дип тулысынча. Шуңа күрә алар бераз төпле булды. Аларның билимләре бераз төпле. Шул билим нигезендә алар соңыдан инде яңа билим алып, мәгълүматкә күз салып, китаплар, мәсәлән, язып чыгарганда аларны укырга була иде, чөнки алар нинди ышанычлы, бераз ышанычлы булды. Ә менә карыйсың, мәсәлән, кемдер үзен кайдадыр менә барып, бераз бер чыганак источник ягып, шуннан бер кешенең кайсы вакытта ангажированный дигән, шундый бигрәк тә бер ангажированный укып чыга да, анарга күңеленә хуш килә, мондый мәгълүмат тотына таратырга. Авызларына күбек чыга, ул урысча әйтмеши спены урта, дәлилләргә тырыша, бахасләшәргә тырыша, кешеләр белән ахырында ул минемчә ул файдасы алай юктыр аның. Һәр кайсы, мәсәлән, ипле, итагатьле, шундый инде акыллы, зыял, интеллигент, мәсәлән, зыял, төпле, әгәр дә булса, ул минемчә хакы бар. Менә шушындый фикер бар дип, мәсәлән, бу хакта шушындый фикерләр бар дип, халыкны таныштырырга, инде тыңлаган, укыган кешенең үзенең һәр кайсының ихтияр диләрме? Ихтиярдыр инде. Право, әллә шулаймы? Юк, онтым, әллә сүзне дөрес әйтәмме? Үзенең хакы бар һәр кайсының. Теләсә ышана, теләсә ышанмый, әмма бер кайчан да бәйләнми. Ялган яздың, син шулай дип. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәләр әле. Бер бик талантлы, дөньяга танылган бер фән иясе, фән хезмәткәре әйткән бит. Онытып торам инде аны исемендә. Нинди шәхес? Минем теге наданлыгым нәрсә, мин наданлыгымны күрәм ди. Мин
нихәтле білім алам, менің шул наданлығым көп екен, наданлығым күчле екен деп, мен хатта шулға ышана башлыйм күбрәк деп. Шулай бе. Кім ул мәсәлән қысқа гына алды да бір жерден әзір аз гына қайдандыр оқып шыққанда, ғафу итегез, әйтәләр бит, носится как дурак с торбой ди. Шул менә миндә шундый мәгълүмат бар. Менә шушына гына оқып чыктым. Бәлки ул дөрес тә түгел, 100% хак та түгел дими, аттына шуны белән тик куллана. Хәзер бу глобаль интернет булгач, бәхәс, диспут, дискуссия алар минемчә интеллектуаль кешеләргә килешә күбрәк, үзләрен тәртип саклаган кешеләр, үзен менә күрсәтим дип, хатта бүтән кешеләрне рәнҗетеп, бер усалрак кешегә бәйләнеп, әйтерсең кешенең гаебе бар. Урыс халкында әйтем бар бит. Аны турдан-тур әйтергәме менә? В споре рождается истина ди. Һәр кайсы үз ягына менә, мәсәлән, йортны алыйкмы, bir кеше bir ягыннан карап тора, күреп тораны, нинди икән, икенче ягыннан, өченче ягыннан, дүртенче ягыннан, bir кешегә менә мондый аның ни нәрсә бездә кыяфәт диләрме? Шулай күзгә ташлана. Икенче кешегә инде, икенче ягы күренә, пичмагы, өченчегә шулай. Алар бит авызларыннан күбекләр чыгарып, бәхәсләшеп, кышкырышып ятмый бит. Һәр кайсы белә, минем яктан караганда менә шушындый күренә, аның ягыннан караганда шулай күренә. Шуңа күрә бу шул дискуссияме, әңгәмә алып барганда һәр кайсы үз ягыннан күрәне. Үз ягыннан күреп тораны. Ана татарча күңелле. Гомерем шулай узармы ди, суынганча ишеп ди. Бу инде безнең танылган җырчыбыз башкара. Менә шул әйтәсе килә. Тамамлап кирәк инде әйтергә. Бер-беребезгә хөрмәт күбрәк кирәк. Чөнки син ипле генә тәртип саклап, шундый рәвештә бәхәсләшсәң бер кеше белән, соңыннан син инде аның мәгълүматын кабул итәсең, белемен кабул итәсең. Соңыннан сиңа тагы бер шундый бәхәсләшергә вакыты җитә бер кеше белән. Синдә инде брас багаж дип әйтәләр. Мәгълүмат багажы зурайган була. Сиңа уңайрак, җиңелрәк бәхәсләшергә, дискуссия алып барырга. Шунда син ул теге кеше әйткәнне ул вакытта ризалашмасаң да, соңыннан барыбер кулланачаксың аның әйткән сүзләрен, чөнки менә бу яңа кеше белән бәхәсләшкәндә, спорлашканда дип әйтәләр инде урысча. Машина үтеп китсен, ул мине күрмиде. Менә бәрбер аның әйткән сүзләрен кулланасың, аның аргументларын, аның теге факт дип әйтәләр, вакыйганы әйтәме, фактмы, шуларны кулланасың. Шуңа күрә минемчә, кем белән бәхәсләшәсең, кем синең белән фикер уртаклаша, аларга рәхмәт әйтергә кирәк. Рәхмәт белдерергә, чөнки алар сезне, мине, һәммәбезне байыта мәгълүмат ягыннан. Шун белән игътибарыгызга рәхмәтемне әйтеп, сау булышырга рөхсәт итегез.